Алар изу шигмилер көне буе. Аларның мәсәлән бер көн генә, икенче көннәрендә алар шәхесләр белән очрашалар, тарих өйрәнәләр, үзләренең компетенцияларын үстерәләр, хореографлар белән эшләр шулай ук. Без инде татар кызын менә шул шигу белүен, тарихны белүен, ашарга пешерү белән ул юкмы шуны сынамасак, башка кызлардан нәрсә аерыласың, нәкъ татар кызы. Әлбәттә, инде татар кызы гореф-гадәтләрен белүче кыз да. Шул ук вакытта ул бүгенге көндә заманча кыз да. Кирәк дип әйтәләр дигәндә, ярый Татарстанда булган кызлар, алар шушы мөхиттә үсәләр, алар инде беләләр ничек эшләргә, мәсәлән, шул калфакта. Әле Татарстан кызлар өчен яңалык булырга мөмкин ул. Инде бөтенләй чит төбәкләрдән килгән кызлар өчен алар үзләренә белем туплап беренче чиратта, һәм шуның белән мин әлеге бәйгеләр кирәк дип уйлыйм. Заманча ниндидер яңалыклар кертергә дигәндә, миңа калса заманча хатын-кызны ничектер формалаштыруда андый мөһим эшләр юктыр дип әйтелмәсен. Татар кызы нинди 3 сыйфатка ия булырга тиеш. Күңел ачык булырга тиеш. Һәм инде тыйнак булырга тиеш дип уйлыйм. Эш дидек әйе. Өченчесе акыллы булырга тиеш. Шы ничә көн дәвамында мин дә алар белән йөрдем, бер 5 көн, наверное. Тегендә монда барып, ашарларны карап, күзәтеп, шуңда этикет уза. Бу бәйге кызларны үстереп һәм дөрес векторга юнәлтеп җибәрү дип уйлыйм. Безнең үзебезгә дә шушы, без бит үзебезгә киләчәктә теге аларны кадрлар итеп тә күрәбез. Һәм кызлар белән менә мин үзем дә аралашканда әйттем. Кайтыгыз, алыгыз ниндидер проектны үз өстегезгә, бер хәрәкәтне, татарча диктантны уздырыгыз, как минимум. Всё, сез уже татар дөньясында, сез аны катнаштым да, иртәгә мин уже татар кызы түгел бит инде. Менә белмим инде, теге шулай каты бәрелмик дип әйтмәкчемен кызларга. Шулай безгә ләкте, алдагысы матур булырга тиеш димәк. Кая барган, нәрсә эшләгән, үзләре веб-камерага сөйләп, комментировать итеп күрсәтеп йөрсеннәр. Хәзер бит инде безнең социаль челтәрләр заманасы дигәндә тулайым түгел, бер көн, бер кыз. Аның күздәгәне. Заманча сынау, яңа бер вариант, эчке дөньяны күрсәтү, кызларга шулай ук камерага сөйләргә өйрәнү һәм шулай ук татарча сөйләшәләрме алар, үзара ничек аралашалар, бөтенесен шунда күрсәтеп бирергә була. Минем үземнең дә конкурска инде яңалык кертәсем килә. Ләкин шун дөресен әйткәндә, мин менә монда үзем биргән сорауларга җавапларын белмим. Токмаш кисмәсәләр, шигу шикмәсәләр, алар нәрсә эшләргә тиеш дип дигән сорауга минем җавабым юк шул дөресен. Аңа сән нинди максатлаштырылды бу? Бәлки менә монда бергә ул сорауга җавап табырбыз. Таптым дип соң. Юк бит. Айрым нинди дә булса тәкъдимнәр булды. Һәм мин уйлыйм, 20нче елда без аны шулай ук үзебезнең эшләү программасына, дирекциянең программасына керттербез оештыру комитетының. Ул мәсәлән шул ук безнең кызларның тәкъдим итү форматын концерт дәвамында инде, чөнки безгә әйтәләр кызларны бик ачып бетермиләр диләр. Шуңа күрә теге бәлки кызларны аерым визитка форматында. Ул беренче. Икенче мәсәлән, күбрәк безнең җәмгыятьтәге кешеләр оештыручылардан тыш алар күрсеннәр, конкурс ничек бара ул, бу ярым финал этапларын, финал этапларын. Атна дәвамында кызлар нәрсәләр аша узалар. Менә чит кеше дә мәсәлән тели икән, нәрсә ул конкурс, аны кирип карый алырлык шундый формат кертү.